Наконец-то булды инде. Менә әткинең мечтасы инде бу. Минем өчен инде бу. Аны кеше белмәй, конечно. Әтки мечта иткән ул элек инде 40 еллар тому назад. Шушы бергә уйнап үскән булганнар инде. Ну, белгән инде. Шабаевны. Шабаевны, әйе, Шабаевны. Ул укытучыларга әйтәдер шул ни, шушы нигә бер авыл истәлек булыр дип. Әтки шулай диядер, истәлек. Мин бәләк чакта хәтердә калган шул. Шул шул укытучылардан ясаек, безнең авылга бер истәлек булыр шушы нигә, бер нәрсә дип инде. Тагын нәрсә инде бу? Ул вакытта куймадылар име? Ул вакытта куймадылар. Анда укытучылар аның артыннан йөрергә кирәк дип, укытучыларга гына әйтәдер инде. Ул кеше бу бәләкәй кеше бит инде. Минем бу уем Гариф Шабаевка һәйкәл кую, кую турында уем. Мәктәп елларында Җәлил дәресләре вакытында килде. Без инде Җәлилне өйрәнгән вакытта безнең укытучыбыз Фәния Гариповна безгә сезнең горурланырлык урыныгыз бар. Безнең авылдан Гариф Хафиз улы Шабаев Җәлил белән берлектә яшерен оешмада эшләгән, көрәшкән дип әйтте инде. Шуннан инде мин бу хәлдән соң горурлык хисләре тоеп яшәдем инде. Шуннан килә тора бара инде. Минем шундый уем туды. Бу шәхесне мәңгеләштерүдән инде мәңгеләштерүгә кирәк дип, шуның буенча инде мин эшләр алып бардым. Һәйкәлгә һәйкәл ясарга аның скульпторын табып, Уфа шәһәреннән аның белән килешеп, төрле фотографияләрен Гариф Шабаевны алып барып инде шунда ул миннән менә татарча русча әйткәндә инде подтверждение сорады да инде мин ризалашкач менә шушы һәйкәлне ясап алып кайтып без Бөек Җиңүнең 75 еллыгына урнаштырдык инде. Һәм дә мин инде уйлыйм, бу безнең эш бу бер яклап авылның бизәге булса, икенче яклап инде ул патриотик тәрбия алып бару эше дәдер дип уйлыйм инде. Халык ничек кабул итте менә бу бюстны куюны, авыл халкы? Ну, авыл халкы инде ул алай шатланышып, кычкырышып йөрмәде. Алар инде, әлбәттә, бу эшне хупладылар. Без инде моны тантаналы рәвештә районнан җыелышып инде шушында ачтык 21 елны, 20 елны пандемия аркасында бу эшне эшләп булмады. Урнаштырдык 20 елны. Гариф Шабаев безнең авылдан чыккан кеше бит инде. Без аның белән бик горурланабыз. Ел саен без бу шәхес турында балалар белән урок мужества үткәрәбез бит инде. Аның турында безнең эшләнгән менә шушындый кечкенә мәгълүматларыбыз бар менә аның турында. Аның тормыш юлы, иҗаты, аның кайдан тумышы булуы турында менә шушындый мәгълүматлар тупладык һәм аңа багышланган безнең музеебызда, мәктәп музеебызда аңа багышланган стенд та бар хәтта. Балалар һәм авыл халкы аның бюстын һәрвакыт карап, җыештырып торабыз бит инде. Әлбәттә, авылыңда шушындый кешеләр булу ул, әлбәттә, горурлык. Без балаларны да менә шушындый шәхесләр белән горурланырга, горурланырга, димәк, тәрбия эше алып барабыз бит инде. Кызлар, Гариф Шабаев кем ул? Герой. Җәлилче. 9 майда аны анда чәчәкләр куябыз. Без аның турында белергә тиешбез. Дөньялар үзгәреп китте һәм шушы дөньяда һәр кеше үзенең илен саклау, телен саклау турында ничектер уяныбрак китте. Һәм безнең үзебезнең авылыбызның яхшы гына тарихлары бар һәм менә шушы җәлилчеләр белән инде арасында безнең авылдан чыккан шушы кешебезнең инде зур герой, аның инде куелган анда һәйкәл, бюст куйдык авылыбызда. Һәм менә шушы аларның тарихыбызны белә тору, белеп тору һәм халыкта менә шушындый аң уяну арту безнең татар арасында геройларны өйрәнү буенча ничектер бүгенге көндә бик яхшы дип Үз илең белән горурлану бу безнең барыбызда да булырга тиеш. Бу безнең илебез, без ничек яшәгәнбез, үзебезнең тормышыбыздан без канәгать.